Татарстан Россиядә иң күп китап укучы регионнарының берсе. 100 еллык тарих эчендә Татарстан китап нәшрияты меңнәрчә китап бастырып чыгарган. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина язмасында. Соңгы елларда Татарстан китап нәшрияты эшчәнлеге аеруча җанланып китте. 2021 елда төп гомуми билим бирү өчен 30 укыту методик комплектны әзерләү максатын куя алар. Бу физкультура, музыка һәм хезмәттән 21 дәреслек. Моннан тыш матур әдәбият китапларына да зур өстенлек бирелә. Яңа гына табадан төшкән "Сезгә нинди җир кирәк" җыентыгы төрле төбәкләрдә яшәүче җир сөючеләрнең теләк ихтыяҗларын исәпкә алып төзелгән. Менә бу китапта безнең халкыбызның үзәгенә төшкән, йөрәгенә, күңеленә сеңгән инде. Күп дистә еллар дәвамында җырланган Зинур Гыйбадуллин кебек, Фәтхи Әхмәдиев кебек, менә шушы китапны төзегән Рифат Ауллин, аларны саны китсәң, монда хәтта Илһам Шакировны да үзешчән композитор рәтенә киткәннәр. Әйткәнемчә, ләкин мин үзем андый ук бүленеш тарафдары түгел. Монда мөһим әле тагын бер әйбер, менә монда һәр җырның нотасы бирелгән. Бу да шулай бик мөһим. Әгәр дә билемле бар икән, әзгенә музыкаль билемгә ия икән, ул яны шушы нотасына карап та җырлыйлар. Бу хәтта менә сәнгать мәктәпләре эчендә кызыклыгына китап минемчә үзенә күрә бер дәреслек булып тора була бит. Һәм рәхим итегез, сезгә нинди җыр кирәк? Һәр кем үзенә күңеленә хуш килгән җырны сайлап алып җырласын.